Hürmetli rayondaşlar, yılның yılına Ярке Ауыл Советы территориясында бик күп күләмдә төзекләндерү эшләре башкарыла. Агачлар утыртыла, газон үләне чәчелә. Yılның yılына чәчкәлекләрнең күләме арттырыла. Быелгысы елны да шул эш объемын без язның авыр килүе сәбәпле булса да эшләр план нигезендә алып барыла. Организациялар, мәктәпләр белән, Авыл Советы кызлары белән менә Ярке урамнарын бизәп, матур-матур чәчкәләр утыртыла. Авыл Советы администрациясе заман таләпләренә яраклашып, төрле дизайнер идеялары белән Авыл Советы урамнарын бизәргә тырыша, матурларга тырыша. Biz менә каядыр барып бит инде чит җирләрдә, күрше районнарда, күрше шәһәрләрдә матурлыкка сокланып, кайтып сөйләшәбез, менә уртаклашабыз бит инде. Авыл халкы да килеп бит инде менә монда булай матур, монда булай матур дип килеп сөйләйләр бит инде. Үзләренең идеялары белән керүчеләр дә бар, ярдәмнәрен тәкъдим итүчеләр дә бар инде. Шуларны бергә алып менә эш башкарыла. Әмма ләкин ничек кенә тырышсаң да, соңгы елларда урамнардан чәчкә урлау очраклары елдан-ел күбәеп бара. Быелгысы елны ремонт техник предприятиесе ярдәмендә без урамнарга розалар алганык, 50 төп роза. Бөек Ватан сугышы ветераннары хөрмәтенә аллеяга 24 төп роза утыртылган иде. Әлегесе көндә шул 24 төп розаның урлап бетереп бара авыл халкы. Бу чәчкәләрнең теләге булган, алырга теләге булган кеше магазинна барып сатып ала, әллә ни күп күләмдә дә тормый. Күңелгә әллә ничек кыен да, халыкның шулай битараф булуы да күңелне әрнетә. Күңелдә булган менә эшләргә теләге булган кешеләрнең, организацияларның күп көчләрен салынган эшне юкка чыгару дип кабул итәргә генә була бу. Халыкның шушындай адымы. Әлеге көндә менә бүген без 50 лет урамында республиканская программа нигезендә башкарылган формирование современной городской среды программасында башкарылган урамда туялар утыртырга кабул иттек. Шундай 3 яңа светник эшләдек. Бу туяларны да шу РТП ярдәме белән алып кайттык. Шушы туяларны менә әлеге бүгенге көндә утыртып барабыз. Хостеллар утырту планлаштыра, можжевельник утырту планлаштыра. Мөрәҗәгать итәсе килә. Бу туяларны да инде алып китсәгез инде теге ямсыз сүз белән урласагыз дип әйтәсе килмәйм. Менә чын мәгънәдә урлау дип атала инде бу. Алсагыз бу иң беренче чиратта үзегезне хөрмәт итмәү, яшәгән җирегезне хөрмәт итмәү. Якын тирәдәге булган кешеләрегезне, туганнарыгызны, гаиләгезне хөрмәт итмәү, туган ягыгызны яратмау дигән билгесе генә дип кабул итә алабыз. Инде барыгызга да мөрәҗәгать итәсе килә. Чәчкә урлау очракларын күрсәгез, безгә килеп мөрәҗәгать итәләсез, әйтә аласыз. Без бу матурлыкны, бу Яркеебезне матур итеп бердәм эшләсәк, бердәм булсак, бердәм алып барсак кына матурлыкны булдырып була. Бергә эшләгәндә генә дөнья ямьле, дөнья түбәрәк һәм көчле булабыз.